Моңа югалганнар да. Миңа ышан, мин сезгә булышырга телим. Без танышмы? Мин Джош Минковский. Мин радист. Радио бүлмәсе кайда? Мин сезне алып барам. Без моннан ничек чыгарбыз? Ишек аша. Карапта дустыгыз бар икән. Син йөкле. Джульет. Ул анда табиб булган, йөклеләрне өйрәнгән. Йөклеләр тикшеренүләр өчен башкаларга кирәк булган. Бу утрауда йөклеләр белән нәрсә була? Алар үлә. Мин сиңа һәм балаңа булышырга һәм сорауларыңа җавап бирергә әзер, ләкин син минем белән барырга тиеш. Бу җин баласы түгел. Мин карыйм да яралу көнен билгеләячәкмен. Син балага монда узган булсаң, без моны башта тикшерергә тиеш. Балага син якынча 8 атна элек узгансың. Утрауда балага узгансың. Миңа күпме калды? Күпчелеге 2нче триместр уртасына кадәр яшәде. Ләкин 3нчесенә кадәр беркемдә. Лапидус. Син әзерме? Хәзер киләм. Соңга калма, Франк. Регина? Фрэнк. Синең килгәнеңне ишетмәдем. Сине куркытырга теләмәдем. Капитан егетләргә ризык китәргә кушты. Яхшы. Китабыңның өсте аста. Ярдәм итәсем килде. Менә сезгә ашарга алып килергә булдым. Син ничек? Яхшырак, рәхмәт. Нигә алар безне бикләп тота? Безнең Минковский үлемендә катышыбыз юк. Бу Минковский белән бәйле түгел. Капитанга сезнең качып радио бүлмәсенә үтеп керүегез ошамады. Без үтеп кермәдек. Ишек ачык иде. Без бу син дип уйладык. Бу миңа нигә? Сез ярдагы кешеләребез белән элемтәгә кердегезме? Сигнал юк. Күрәсең, телефон белән нәрсәләр булган. Пешкән борчак. Гафу ит, безнең камбузда проблема. Бер кайда китмәгез, яме? Мин капитан белән сөйләшергә телим. Юк, кирәкми. Регина? Нәрсә булды? Сәйд һәм Десмонд 3 көнлек ишеп китте. Нигә алар кире кайтмый? Мөгаен, карап белән кире кайтырлар. Хәзер бер мөһим нәрсә турында сөйләшергә кирәк. Нинди? Әйдә, балага исем уйлап табыйк. Афәрин, күпкә яхшырак. Ләкин юк, Джин. Хәзер бала өчен исем сайлау начар күренеш. Син харафатчылмы? Улыма күз тидертергә теләмим. Син кызыбызга диясе идеңме? О, син кыз булыр дип уйлыйсыңмы? Чийонг. Аңа Чийонг дип кушасым килә. Әйдә исемнәр турында сөйләшмик. Сиңа Чийонг кушамыймы? Юк. Исем матур. Менә нәрсә? Әйдә башта утраудан китик. Аннары исемне сайларбыз. Яхшы.